Әниләргә мәдхия җырлый, балалар телен яхшы белә. Туган як хакында сүзләрдән картина ясый. Кем соң ул диярсез? Өлкәннәрнең дә, балаларның да күңелен бер юлы яулаган шагыйрь Роберт Миңнуллин. Бу көннәрдә аның шигырь язарга вакыты юк, чөнки кытлаулар кабул итә. Роберт Миңнуллинга 60 яшь. Үзен тәбрикләүчеләрне ул Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына җыеп, җыр һәм шигырь бәйрәме үткәрә. Тантанага мәдәният дөньясында тапшыруда чакырыла. Min haman şol şagir bir can, min haman şol hiyalay, minim көңелгә haman da sandugaçlar uyalay, min haman da yıldız çüplin, min haman da seferde, min haman avul malayı, iran almın şehirge, min haman da eybetlikке, motorlukka aşanam, bulmaganga isim kitmi, bulganına hoşlanam. Min siyam hem nefrettenem, var mı minim iş ansız, min haman şol şanmışam, min haman şol iştansız, min haman nişke köngüllü, bir katlı savı yalı, kaybırılar min haman santığa sanı yalı, ellekim bulağı almadım, min gadi şagirgine, yazgan bulam, sızgan bulam, yaşayımın savırgına, hazır indi minim kibik kişiler bik sirektir, nişliysin, dünya bulgaçtın, şagirler de kirektir. Mine şulay, bilmemeli niler bulup bitesin, minim kibik şagirlerden dağın nerse kütesin. Bu günlerde sizin zor beyramınız, юбилейiniz 60 yaş. Yaşırmış aytınız әле, yürek nişede? Yürek indi ol nerse de beytim indi. Гадәттә әйтәбез, йөрәк һаман яшь, йөрәк 18-дә дип. Ул инде әйтелә торган сүз. Күңел үзгәрмәй, йөрәк үзгәрмәй, ләкин әле реаль тормыш бар бит, физиология бар. Мин бүген нәкъ менә 60 яшьтә, яшерен батырын түгел. Аз да түгел, күп тә түгел. Исән кешегә ул 60 яшь килә һәм ана бер ничек тә качып булмый, ул шулай булырга тиеш тә. Ләкин аның кадерен белергә кирәк. Матур итеп яшәп карарга кирәк. Hem nәкъ менә 60 яшьтә кебек яшәргә кирәк. Кайберәүләр яши балача күп кыланалар яки яшь булып төсен битен үзгәртеп, кыяфәтен үзгәртеп, я кыламышлары, я үз-үзен тотышы. Ләкин яшь истәлек формага туры кирәгә тиеш. 60 яшьтә дә матур итеп яшәп буладыр дип уйлыйм. Тормый тормыш саңлашы. Булмадыла бу тормышка яраклашы, ярашы. Turabız менә әле дә, biz күзгә күз карашып. Бу тормыш гел үзгәрештә, я кирегә, я алга. Ниятләрен һич кенә дә аңлап булмый, я Алла. Инде барсы да җайланды дигәч кенә яңадан кара мәче узып китә икебезнең арадан. Яраштым дигәндә генә кайра тормыш читкә, алып кирип китә читкә, җиткерә соңгы чиккә. Булмыгына, тормыш белән аңлашып. Минем белән ни өчендер тормый тормыш саңлашып. Ә мин кул селтәгән булам, сизмәмешкә салышам. Ә үзем ичемнән генә сарыларга сабышам. Авырлыклар адым сайын тора мине сагалап. Тормышы да кире биткән, үзем дә шул чагарак. Шушы юбилейда иң зур бүләк ул нәрсә булыр иде? Юбилейма иң зур бүләк әлбәттә әниемнең исән сау булуы. 60 яшьлек шагыйрьнең әнисе исән сау икән, аннан да бәхетле кеше юк инде. Аллага шөкер, минем әнием исән сау, аңа менә 83 яшь тулды, 84-кә чыкты, исән сау. Менә Актанышта минем бәйрәмем булды. Сөн буенда, мине алып кайткан сөн буенда, ул мине һәм бөтен кунакларымны каршы алды. Аннан да зур бәхетнең булуы мөмкин түгел. Гаиләң исән сау, балалар, оныклар, барсы да үзем белән, Аллага шөкер. Иҗат бара, 7 томлык әсәрләрем чыкты. Ул шагыйрь өчен бик күп инде әлбәттә. Ул минем менә шушы 40 ел буе язган әсәрләрем ул укучыларга барып җитә дигән сүз бит инде. Ул шулай ук зур бәхеттер дип исәплим инде мин. Мин яратам сезне, чырдашларым.
Min yaşimin sizning aragızda, min yaşimin sizning bilan birga. Barıp bula sizning bilan yovga, kirib bula sizning bilan gurga. Min sog'inib iske olashaqmın, sizning bilan o'tgan yıllarımni. Min tag'in bir tapqir o'tar edim, sizning bilan o'tgan yo'llarimni. Min de tushib qolganlardan tugil, min şulay uq alla kimda tugil. Sizden artıq jerim bo'lmasa da, min albatta sizden kimda tugil. Bilib yashim min o'z darajamni, yaxshi bilan min o'z o'rinimni. Min yo'qqa da burun solindirmen, ham ko'tarmen yo'qqa burunimni. Yigitliklar ishlashtirsam da men bir kimga da itlik ishlamadim. Bir kimga da urib qolganim yo'q. Bir kimni da yo'qqa tishlamadim. O'zima rushilar bo'ldi. Men ularga yuri indashmadim. Mendan talantlılar, batırlar var. Men ulardan bir de kunlashmadim. Kechirirsiz meni. Kerak chaqda sizning tusli agar bo'la olmasam, kishilarga siz ishlagan qadar igiliklar agar qila olmasam, sizning bilan men yorishmayman. Sizni tirishsang da o'zib bo'lmas edi. Ashulayda sizning o'zingizga mendan boshqa qiziq bo'lmas edi. Men albatta sizning kibik tugil, o'zgara olmayman o'zim anglasam da. Sizning yanda men shavkada tugil, ko'garshinuq bo'la olmasam da. Qo'rqmag'iz, men toraqan bo'lib bir qachonda tushmam oshig'izga. Kirta bo'lib yotmam yo'lig'izga, qayg'u bo'lib kelmam boshig'izga. Sizga ko'proq shodlik ketirirman. Men tussalmam sizning yorag'izga. Rahmatli men sizning hammagizga, olgan uchun meni orag'izga. Men yaratam sizni, shirdoshlarim. Siz qadrli menga borig'izda. Shunga ko'ra da men sizning bilan, shunga da men sizning yoningizda. Men albatta eng qadrlisi shoir bo'laroq o'quvchilarimning munosabati. Mana biz shu kişaga jayildik yubiley kişasına. Agar zal tuturib xalq kelsa, menim zirlarıma, şiirlarıma alar qo'l chapsalar, aybat qabul etsalar, ondan da zo'r vaqt albatta bo'lishi mumkin tugun. Biz o'qirga teyishlar, bizning yozganlarimizni tinglarga teyishlar. Shul chag'indagina shoir o'zini shin ma'nosida baxtli ham o'zini shin shoir deb his etadi. Бәйрәмнең иң кадерле һәм иң дәрәҗәле кунаклары бүген балалар. Бүләкнең дә Роберт абыйларына иң зурысын, үзе язган шигырьләрне алып килгәннәр, яттан өйрәнгәннәр. Кинога кертер идем. Көннәр буе машинага утыртып йөртер идем. Бер бинокль, фотоаппарат, велосипед кимендә сатып алып бирер идем аның туган көнендә. Зур булсам, әти булсам, нишләргә белер идем. Ни сораса да, улыма гел алып бирер идем. Ике сорап тормас идем. Ник көләсез? Көлмәгез. Үзенә дә кирәк икән диеп уйлый күрмәгез. Булат барган балыкка, сын буена талыкка. Әле иртә иш, иртә. Балык шундый иртә. Бу сөндәге балык, өлгереп булмас алып. Көн буена утырып, бер басып та, бер тұрып. Бүткәнди булатары, бүткәнди арып, талып. Көн буе тоткан балык, шак катыр инде халык. Тик буш шилә күтәргән, ул балык урнына. Чөнки балык шәп ширткән, Булатны борынына. Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшлиләр. Мин үзем чәй эчмим, алар кыстый эчтиләр. Урамга чыга башласан ныгытып киен диләр. Үзләре ни өчендер ныгытып киенмиләр. Йоклыйсы килмәгән чакта бар инде йокла диләр. Йоклаганда тор инде, тор аунама юкка диләр. Уйнаганда китап укы, уйнап утырма диләр. Укысан башын авыртыр, бик күп укыма диләр. Әгәр дә өйдә утырсам, бар урамда йөр диләр. Урамга чыгып китсәм, бик күп йөрмә, кер диләр. Эшсез йөрсәң дә ярамый, бераз ярдәм ит диләр. Әгәр ярдәм итәм дисәң, борчып йөрмә, кит диләр. Тотынсан вакыты ягышкә, алар бирә иресен, аңламасын бу өлкәннәр, гел эшлиләр киресен. Балалар шигырьләрен язу просто тәмләп яза. Тәмләп. Һәм аны мин чынлап та кабул итә идем. Менә үзем
kichkina chaqda shunday she'rlar söyleseler aymi, men titranib turardim. Shu meni aytirga tegishli so'zlarni aytadi. Men tilagan so'zlarni aytadi. Men qiynalib turardim onun uchun. Bolalar şagir etib men uni qabul etdim. Hem eli de şulay yaşayım. Aynı eli onun menga böyle gitken kitapları var. Özümün 2 önegim var. Onlarga okuyayım. Hem onlar şunu rahatlanıp tınlıyorlar. Kulga tıra meydanda, bigrektir aydan da. Ateş kulga başında, kızıktıra barsında. Dikmin almay bir kimde, min de bar şul türkümde. Mine mina da şirat, min de bit irat. Minip gittim tizgine jitizgine. Hem qaradım tubenge, ay biyik mingenmin, nişik mine bilgenmin. Nişikler tışım jirge, Qurqıta qararga da, turam şulay kilalmay, bir nindi qararga da. Uş itkendey ateşte, bütün kışka qışqırıp, gitti kuldan ışqınıp. Işqındı jirge ıştı, yanığına uşumda. Ateş urnuna min, qaldım qılga ışında. Kirak mi ateşigiz, kirak mi bulagigiz, minigini alırga, menigiz birerigiz. Min barsan da buldaram, quyosh kebek kula bilem, yomg'ir kebek jilay bilem, shishma kebek yig'lay bilem, jil kebek dug'lay bilem. Ağaç kebek şavlay bilem, Kugersin kebek gürlay bilem. Bik tırsam balık kebek, sileşmede yürüy bilem. Kishi o'zining bolalig'idan ketmasga tiyиш. Agar o'zining bola chaqini yo'qotsa, ul endi ikkinchi dunyoda yashay boshlaydi. Ul ullar dunyosi qaras, qatlovli, ağır turmush. Shunga ko'ra, mana mening bolalikdan ketmagim tüp sababi, ul endi aning 100 turli sababi bardir, lekin eng muhimi menga qolsa endi mana shu bola chaqning bütün hislari, bütün dunyosi o'zim bilan men boy kishi. Men ulada bo'lalam, shuluk vaqtda bola chaqma da dilasa qaysi minutda qayta olam. Ana bütün kishi de bildira olmaydi rusingni aytdim. Endi kishi shulay bitin ol. Bola chaqdan tezroq qochasi kela. Ulg'ayasi kela, ulkanlarga erasi kela, olar kebek bo'lasi kela. Ham ul bik tabiiydir da. Lekin mana shu ulg'ayudan bola chaqni unutib jiberamiz da, biz endi bik ko'payib jo'g'altamiz. Chunki kishining bütün ruhiy boyligi bola chaqda to'planadi. Bola chaqda. Mana biz bola chaqda o'qigan kitoblar bilan yashaymiz, bola chaqda o'rgangan til bilan yashaymiz, bola chaqda ko'ngilga singan jirmon bilan yashaymiz. Ular borsada ko'ngilga bola chaqdan singan. Mana men yangi jirlar tinglab qarayım, yangi asarlar o'qib qarayım, bir bola chaqdagilarga yetmaydi. Ular mening bilan bitinisida ular bir qayerda ketmagan.
Benim için bu, özüm için de bik motor, bik yakta beyrem. Nerse için deyseniz, ben Robert'na onu ihtiram etem. Biz kayağına şıraşularda barsak da, birge bulgan şırakta indi, değil mi? Robert'na her vakit bik yaratıp, bik жылы karşı alırlar. Koşakta bit halkın türlüsü bula. Koy bir şırakta ağır, zor zallar bilen söyleşiyor. Ama Robert onların hemmesi bilen ortak dil taba, hemmesinin көңілін көтере, hemmesine bir beyram bulup gele ol her şıraşuğa. Mekteplerde onu bigirek de yaxşı karşı alırlar, ballar bigirek de yaratalar. Мен ойлым Robert'ның ijatı bugünkü günde yaşlarını terbiyelewde bik mühim rol oynay. Hem alarda milletke muhabbet, tuğan tilge muhabbet, tuğan ilge muhabbet uyata dip. Buna bu beyram şunun bir delili bulup tura, şunu ispat ete. Robert abay, oylamasin, 60 yaşın turunda. Balalar şairi için 60 yaşıl yırında. Sen Şavkat Galiyev kibik, 80'ge jitip qara. Sergey Mikhalkov ana 100 yaşka jitip bara. Malaylarının ham kızlarının her birisine yaştaşsın. Mayıkların tırpaysa da Robert abay yep yaşsın. Koyşağında sen şundan da mıyıklı abi kibik, koyşakta ne işindir, sakallı sabı kibik. Her bir Tatar balasına yakın, yaktaş abisin. Bizning barımız işinde почти taktaş abisin. Sen indi nişançı kabat, sen indi nişançı kat. Kazandan, Müslim, Sarmandan, Aksubay'dan, депутат, вот. Татарның иң шәп малайы Роберт абый, синдер, син. Чуковскийга, Маршакка, Андерсонга тиңдер син. Senin işlerin ölçenmi, gır bilen, arşın bilen, депутат bulup yerisin, şep şair başın bilen. Син әле 60-та түгел. Күп булса 40-та син. Без синең якын дусларың. Без булганда күрәкмә син. Bu kadar mıktağaç, balalarga bir iki şekilde okuyayım indi. Bu kadar mamıkka batırgaç. Belekey şakta mektepte ol bik eybet okugan. Kızlar bilen otursa da bik tertipli oturgan. Şulayda koşağında dersi kalgalagan. Ondan matematikadan üçlüler algalagan. Yılarga yaratmasa da ona yış yılatkanlar. Yış kına yılatsalar da uzun bik yaratkanlar. Ul eli de uzun kişi yarata deyip bile. Kilişmese de yürü yol işlepek yiyip güne. Bik oğaz sözlü bir de yukka bik küyünmi ol artık. Şıgıllenmi sport bilen. Şuna biraz yuvantık. Biraz gına yuvan bulu ona bik de kilişe. Kızlar gına ona kurgaş ni işindir külüşe. Ul bik uzun buyla tugel. Hem bik o kıska tugel. Oynagan bulagar munda. Lakin bik usta tugel. Bik usta oynamasa da ol köngül verip oynay. Hem uzun ni sebeptendir talantlı deyip oylay. Balalar onu tiz tanıy. Kübüsü bilmide. Şiğir okup güldire ol. Uzun iktir külmide. Sahnega bir çıkıp bassa sibagına bir şakını. Ol uzun aşar da tugel. Şep de tugel ol şaklı. Ol ipi de bir yarata uzu üstürmese de. Hatta kenfi taşı hayır ansı başka mesele. Şunday kızık bir kişi ol. Kim deysiz mi? Min ol min. Şair Robert Mignollin. Üzümnün malay şaklarga ey kilele koytasın. Ey malaylar, malay şağım koydasın ol.
Кайдасың? Күрмәдеме берәргез минем малай чагымны? Күңелләрем ул чакларны өзелепләр сагынды. Эшләгезче бер игелек бу шагыйрь агагызга. Алыгыз әле малайлар мине үз арагызга. Иң шәп малай булыр идем, әйтсәгез дә ни генә тыңлар идем, валлаһи дим, тәгәрәп китим менә. Мин әле дә сезнең белән туйганчы уйный алам. Кыздырсалар усалларны мин әле кыйный алам. Теләсә кайса агачка үрмәләп менәм әле. Бурлыкка йөрүләрнең дә серләрен беләм әле. Малай булсам мин кызларның шәшеннән тартыр идем. Авырттырмый гына инде, юри шаяртыр идем. Аякларым җәй җитүгә шибиләп бетәр иде. Ул шибиләр сыйный үзәккә үтәр иде. Борынымны җибегәндә җиңемә сөртер идем. Әксәмдә 7 яплы шын пәке йөртер идем. Авылның иң шәп атына атланып йөрер идем. Камчымны 12-дән я 10-нан үрер идем. Сезнең белән кашып кына тәмәке тартыр идем. Берәрне тартып җибәргәч абруем артыр иде. Бәлки тартмый гына сезгә карап утырыр идем. Әнкәй тартмаска куша шул дип кытылыр идем. Әнкәй яшергән конфетны табар идем тиз генә. Сез минем талантларымны әле белмисез генә. Сез карамагыз мыекка, була аны кырып та. Эх, малай буласым килә. Үзем генә 20 ел инде 40-та. Рәхмәт. Роберт Миңнуллинның 60 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылган тантаналар республика районнарында инде җәй айларыннан бирле дәвам итә. Актанышта узган бәйрәме шын Сабан туена әверелде. Актаныш шагыйрьнең туган ягы Илеш районы белән чиктәш. Ике араны елга гына аерып тора. Биредәге табигатьнең гүзәллеге, сен суы биргән ләззәт һичшиксез Роберт Миңнуллин күңеленә шигъри моң салгандыр. Илһам канатлары үстергәндер. Актаныш халкы шагыйрь белән шиксез горурлана. Роберт абый Миңнуллинның шигырьләрен без бик яратып укыйбыз. Аның шигырьләреннән, җырларыннан төзелгән балалар белән кичәләр оештырырга яратабыз балаларга. Гомумән аның шигырьләре ятларга җайлы, җырлары ятларга, җырларга җайлы. Без аның белән аралашканыбызга горурланабыз. Менә безнең бүгенге көндә клуб юк, әйме. Шул уңайдан әле без аңа, менә Роберт абый Миңнуллинга безнең авыл җирлеге җитәкчеләре дә мөрәҗәгать иттеләр. Әле клуб булачак дигән җылы сүз дә килеп иреште безгә аның тарафыннан инде. Шуны өмет итәбез, Алла бирсә. Ничек инде шундый хөрмәтле якташыңны туган көнендә зурламыйсың? Юбиляр хөрмәтенә оештырылган Сабан туенда актанышлылар бәйрәм батыры Роберт Миңнуллинга хәтта ат бүләк итәләр. Үткен каләмен кулына тоткан килеш гел алга барырга шагыйрьнең хәзер үз йортагы да бар. Юбилеена чит төбәкләрдән, ерак Австралиядән кадәр кунаклар кайткан. Халык рухи байлыгы булганда гына югары өрли белә. Һәм Роберт әфәнди кебек язгычылар да халыкның рухи җәһәттән күтәрелүенә һәм аларның ислам динен өйрәнеп, үзләрен саф саклауына һәм үзенең татар телен саклауына менә шундый язгычыларның, шагыйрьләрнең куша торган өлеше бик зур буларга тиештә. Халыкның хөрмәтенә шуның өчен дә ирешәләр. Без дә шул хөрмәт йөзеннән туган көненә уртаклашырга Татарстаннан килдек. Әгәр миннән Нәҗип агай, сез инде бу дөньяда бик күп яшәгәнсез. Әйтегез әле, бүген дә исән, имин татар язучылары арасыннан, төпкә җигелеп тарткан татар язучылары арасыннан иң шәп 5 язучыны салып китегез дисәләр, мин әлбәттә я беренче итеп, я икенче итеп, я өченче итеп
Robert Minnullin otar idim. Менә монда бик күп шагыйрьләр, сәнгать әһелләре килгән. Бу бит Роберт Миннуллинның гына бәйрәме түгел. Бу безнең татар бәйрәме, татар сәнгате бәйрәме. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә Роберт Миннуллинның шушы 60 еллыгына туры китереп уздырылган бу бәйрәм, аңа рәхмәт әйтик. Нәкъ шушы вакытта туган, һәм менә никадәр кешене җыйды. Һәм теләсән инде шагыйрьгә, кешегә бит бу кадәр кунак та килмәй. Мондый чара да оештырмый. Шуңа күрә мин аны бәйрәм белән аны котлыйм һәм үзебезнең менә шушындый хезмәттәшләрне, шагыйрьләребезне, әдипләребезне, галимнәребезне һәммәсен бәйрәм белән котлыйм. Мин инде бу юбилей кичәсенә бик күптән әзерләнеп килдем дип әйтәсем килә. Чөнки мин аның туган ягында булган кичәләрендә дә, Актаныш табылган бер Сабан шикелле зур кичәсендә дә булдым. Аннан соң бергә без Ножара Нәҗминең каберенә мемориал комплекс курганда кайтып килдек һәм туган якларның bütün авылларны, үзебезнең төбәк авылларын күрдек. Бабич авылында, минем туган авылым Марсында, Роберт авылында да, Ножара Нәҗминең миңшесендә дә һәм узак сөйләшеп йөрдек ниттек. Һәм бу бәйрәм, бу һаман әле дәвам итә. Һәм ул әйбит шагыйрьнең, улуг шагыйрьнең, җәмәгать эшлеклесенең, дәүләт эшлеклесенең һәм үзенең bütün җырлары белән, балалар өчен шигырьләре белән, әнкәйләргә йөрәк җылысы белән язган шигырьләре белән. Бүген инде ул Татарстанда гына түгел, Башкортстанда түгел, бәлки татарлар яши торган җирләренә түгел, бәлки bütün дөньяны игенли кебек. Шундый бәйрәм хисе, шундый Сабан туй хисе. Һәм бу bütün кешеләрдә уртаклаша торган хистер дип уйлыйм мин. Сәхнәдә залны тутырып курай моңы яңгырый. Якташлары Роберт Миннуллинны котларга килгән. Бер канатым Татарстан, икенчесе Башкортстан дияргә ярата шагыйрь. Һәм шушы ике республикада яшәгән халыкның барысына да үз иҗатын тигез өләшә. Мин Башкортстан Республикасы президенты Муртаза Губайдулла улы Рахимовтың котлау хатын алып килдем. Дорогой Роберт Мугалимович, сердечно поздравляю вас, талантливого поэта и видного общественного деятеля, с замечательной датой в вашей жизни, 60-летием со дня рождения. Вы вступили в большую литературу в 70-е годы как поэт-лирик. Уже с первых поэтических сборников четко определились основные черты вашего творчества. Вы воспеваете родной край, трудолюбивый народ, молодость и любовь. В дальнейшем эти важные темы углубились и расширились. Ваши стихи и поэмы высоко оценили такие мастера татарской литературы, как Хасан Туфан и Сибгат Хаким. Они с радостью благословили вас на дальнейшее плодотворное творчество, и вы полностью оправдали их доверие. Своей благородной лирикой, прекрасными стихами для детей, острой публицистикой вы завоевали сердца читателей. Многие песни на ваши стихи не сходят с эстрады и пользуются большой популярностью и в Татарстане, и в Башкортостане. Дорогой Роберт Мугалимович, желаем вам крепкого здоровья, благополучия и счастья, новых творческих взлетов. С уважением, президент Республики Башкортостан Муртаза Рахимов. Шушы юбилей елында Роберт абыйның 7 томлыгы чыкты. Роберт абый үзе әйтүенчә, шушы 7 томлыктан Кызыл таңда чыкканнарын гына айырып алсаң, үзе бер том булырлык. Димәк, киләчәктә Роберт абыйның Кызыл таң гәзите белән бәйләнеше турында фәнни мәкаләләр дә күрергә насип булыр әле. Мин аны якташым буларак, шагыйрь буларак, кеше буларак күп еллар белән бик яратам, бик хөрмәт итәм. Ул бик җылы күңелле, җылы йөрәкле кеше, шагыйрь. Мин аңа озын гомерләр телим. Мин аңа
Үзенең йөрәк ылысы белән, үзенең йөрәгенең ялкыннарын халыкка чәчеп яшәсен. Йөрәк ылысын халыкка таратсын. Йөрәге өшегән кешеләргә йөрәк җылысы бирсен. Күп еллар яшәсен дип телим. Кешегә сөйләсәң бик ышанып бетмиләр. Мин Казанга барып кайтам, бер җыр-җырлар өчен дип. 550 чакрым бу якка, 500 чакрым икенче якка. Әлбәттә кеше аңламас, ничек инде ни өчен дип. Мин беләм ни өчен икән. Шунда килергә ашкынып килдем, бернигә карамастан килдем, җырладым. Әле мөмкинчелек бирсәләр тагын җырлар идем. Чөнки Роберт Миңнуллинның шигырьләренә язылган җырлар репертуарында күп. Шуның белән шатланам, шуның белән баймын. Горурланам. Шундай якташым булуга, шундай шагыйрь булуга, аның белән таныш булуыма, аның белән дус булуыма. Роберт Миңнуллин татар әдәбияты, татар шигъриятендә уникаль күренеш. Ул әлбәттә Сибгат Хаким, Хәсән Туфаннар шикелле әдәбиятыбызның шул шигъриятына тугрылыклы булып калды һәм гомере буе шигырь язды. Шагыйрь Роберт Миңнуллинның иҗатының төп баганасы булып, әлбәттә, туган ана телебез тора. Халкыбызның 1000 еллардан инде иң тирән тамырларыннан сугарылып килгән ана телебез. Ул чәчәннәр теле. Ул Нажар Нәҗми, Сәйфи Кудаш, Ангам Атнабай Шәйх Зада Бабичлар теле. Роберт Миңнуллин балалар шигъриятен ул кызыл галстуклы шигърияттан чын хисле балалар шигъриятына алып чыккан шагыйрыбыз. Аның лирик геройларда ул үз әйткәнчә шәп егетләр, шәп кызлар, тугры шәп дуслар һәм балалар ул шигъриятны әле үзләре хәреф таныганчы ук әти-әниләреннән балалар бакчасында тәрбиячеләр тарафыннан ятлап, сөйләп йөриләр. Менә бу ана телебезне бишектән өйрәнү дигән безнең төп бурычыбызны башкаруда Миңнуллинның шигърияте әйтеп бетергесез тәрбияви зур әһәмияткә ия. Юбилярның лирикасыннан Каурый белән Тукайның шигырьләренә мәңгелек язган икән. Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Былбыл каурые беләндер. Былбыл каурые белән. Туфан шигырьләрендәге яктылык яздан микән? Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Аккыш каурые беләндер. Аккыш каурые белән. Җәлилнең күпме шигыре язылмый калган икән? Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Бөркет каурые беләндер. Бөркет каурые белән. Хөрмәтле тамашачылар, Роберт Миңнуллинны Казан утлары журналының баш мөхәррире, Татарстанның халык шагыйре Рауил абый Фәйзуллин тәбрикли. Рауил абый, рәхим итегез сәхнәгә. Хөрмәтле Роберт, мөхтәрәм җәмәгать. Кем ничектер, мин үзем бүген зур бәйрәмдә утырам. Шигырь бәйрәме, җыр бәйрәме, көй бәйрәме, сәнгать бәйрәме. Шушы матур залда, шушы бәйрәмне бүләк иткән өчен сиңа зур рәхмәт, Роберт. Син ишеттердең бу бәйрәмне. Зур рәхмәт сиңа. Хәзер инде сүзләр күп булыр иде, ләкин вакыт бара. Бер-ике сүз генә әйтмәкче булам Роберт турында. Менә залда утырдым да, ул өстә бик матур иттереп
тәхеттә кебек утыра. Сибә җегет әле, көчле җегет, матур җегет. Ханзадә кебек утыра, халык ярата, улан тыйып утыра эреп. Мен шунда уйлап куйдым, менә бу җегет авылдан чыккан. Әле Татарстаннан biraz читтәрәк бар илеш якын булса да бар Башкортстанда. Бик ата кулы тиеп үсмәгән, күбрәк әнисе кулында үскән. Нөлдән башлаган. Шактый нужа да күргәндер. Һәм шул кеше хәзер безнең татарның йөрәгендә, Казанда, һәм аның иң үзәк асыл йортында тәхеттә утыра. Бу юлны бит үтәргә кирәк. Аны бит аңа киләннәр җыеп әзерләп куймаганнар бу юлны. Бу үзе бер феномен күренеш дип уйлыйм мин. Кемдер аны үтәнче аңлар, ләкин мин үземчә сораулар биреп утырдым үземә. Хикмәт нәрсәдә? Ничек шушы була ала? Беренчесе талант. Әлбәттә. Әгәр дә ул таланты булмаса, менә нинди матур шигырьләр тыңладык бүген, ул аларны яза алмас иде. Икенчесе, әлбәттә, тырышлык, үҗәтлек, максатчанлык. Ул булган талантын языр иде, ләкин күрсәтә алмас иде. Менә тау-тау шигырьләр язган, том-том шигырьләр, аларны бит чыгарырга кирәк, аларны халыкка җиткерергә кирәк. Моңа әлбәттә тырышлык, үҗәтлек кирәк. Һәм икенчесе тагын уйлап торам, ул аерым бер хлукка ия кеше. Бар, ордын бәрдем кешеләр. Бу үзенә күрә зирәк, сабыр һәм уйлап эш итә торган кеше булып чыккан икән. Юкса ул парламентта инде ялышмасам бер 15ләп күбрәк тәдер бәлки ел шулай депутат булып, халык вәкиле булып тора алмас иде. Тагын монсы да бар. Мин Робертны бөтен кеше үнәп бетермәгән кешеләрдән дә ишеткәнем бар. Төрле кеше бар. Ләкин Робертта бер сифат бар, ул киң күңелле. Ул кешеләрне аңа әгәр дә кырын сүз әйтүчләрендә кичерә белә. Бу бик зур җегетлеге. Һәм шушы уларны үпкәләгән булып тора бераз, үпкәләгән шикелле итеп. Ләкин кешедә зыян салу, кешегә зыян салу анда юк шикелле. Һәм ул иҗатта әгәр дә кешеләрне ярату булмаса, халык та аны ярата алмас иде. Һәм тагын ул хәйләкәррәк булып чыкты безнең язучыларның, шагыйрьләрнең кайберләренә караганда. Чөнки ул балалар өчен дә яза. Дөресрәге балалар өчен күп яза. Бу балалар өчен язу инде ул киләчәкне гарантияләү дигән сүз. Бер буын, тулы бер буын инде Роберт шигырьләрен тыңлап укып үсте. Димәк, аның киләчәге бар дигән. Аңа да баш кирәк. Роберт менә бүген кылар турында әйттеләр. Мин дә кыларны бераз беләм, чөнки без бер катта янәшә бүлмәләрдә диярлек эшлибез. Ул Татарстан журналының чыгаруда инде дистә еллар буенча, бик озак еллар буенча инде безнең милләткә хезмәт итә. Бу синең хәләл җефтең. Мин синең улыңны беләм, Алмаз. Ул Сабантуй журналында күренекле журналист, шигырьләрен, хезмәтләрен яратып укыйбыз. Кызың Таңшулпан үзебезнең милләткә хезмәт итә торган асыл бала булып чыкты. Бу да җегетлек, моның өчен дә рәхмәт сиңа. Һәм дә соңгы сүз итеп, менә бу китапны тотып чыктым мин. Солидны күренешенә түгел, бу чыннан да саллы китап. Мин моны беренче мәртәбә генә күрсәтүем түгел. Безнең берничә еллык СССРда, элекке СССРда һәм Россия халыклары арасында әдәби журналлардан булып беренче тапкыр 1000 санны чыгардык. Без чыгардык. Бу Казан утлары журналы. Һәм шунысы да әйтеп үтәргә кирәк. Бу журналда 6 ел чамасы Роберт Мөгаллим улы Миңнуллин да
эшләде һәм матур эшләде. Бу китапта аның да хезмәте бар. Шуны бер истәлек иттереп, бу китапны бүген сиңа бүләк итмәкче булам. Исәнлек, саулык сиңа. Роберт абый, сез бит җәмәгать эшлеклесе дә. Күп еллар дәвамында депутат булган кеше. Шагыйрь булуы авырмы, әллә инде депутат булуымы? Икесе бергә булганда җиңелрәк. Сәясәтчегә дә, шагыйрьгә дә. Чөнки икесе бер үк эшне эшлибез. Законнар язабыз, шигырь язабыз, публицистика ике арада тора. Депутатлыгымның мен менә бер томын алып карасаң, 7 томлыкның, анда депутат эшчәнлегенә турыдан туры бәйләнгән. Мин бит депутат булганчы балалар фонды рәисе булып эшләдем 10 елга якын. Минем тәҗрибәм җитәрлек иде, шуңа күрә инде депутатлык ул шагыйрь өчен уйлап табылган, язучы өчен уйлап табылган һөнәрдер дип уйлыйм мин. Чөнки парламентның авторитеты ул шагыйрьләргә дә бәйләнгән. Әгәр менә безнең дәүләт советының авторитеты бар икән, халык аны белә икән, безнең язучыларның да роле монда һич шиксез зур дип уйлыйм. Чөнки без менә мактанып әйтү түгел инде. Безнең халык ныграк белә башкалардан. Без халыкка фикерне җиткеребрәк әйтә беләбез. Матуррак итеп әйтә беләбез, башкалар әйтәлмәгәнчә. Шуңа күрә инде һәр хәлдә мин үзем шулай уйлыйм. Башкалар башка төрле уйларга мөмкин. Ләкин минем иманым камил, минем тәҗрибәм бар. Менә без булган өчен, менә парламентта язучылар булган өчен парламентның, Татарстан парламентының авторитеты шактый зур. Мин хөрмәтле президентыбыз исеменнән, Дәүләт Советы исеменнән, хөкүмәтебез исеменнән, шәхсән үзе исеменнән чын күңелдән сине юбилей белән тәбрикләп, тормышыңда, эшеңдә, иҗади хезмәтеңдә тагын да тагын зур уңышлар телим. Беренчедән әйтәсем килә, без бик тә бәхетле, нигә дигәндә, республика безнең парламентында менә шушындый халык талантлары, язучылар парламентны инде берничә ел туплап алдылар. Мин аны яхшы яктан әйтәсем килә, нигә дигәндә, шигърият белән сәясәт бергә үрелеп килә кебек. Үзе дә белмидер инде ничә созыв, ничә җыелыш парламентта депутат булганын, шактый булдык инде без аның белән бергә. Комиссия рәисе, комитет рәисе, Дәүләт Советы рәисе урынбасары булып та без аның белән кулга-кул тотышып бергә эшләдек. Менә кеше шунда сынала. Авыр заманаларда эшләргә туры килде. Сынаулар көн сайын бирелә торган вакытта эшләдек. Роберт сынатмады, Роберт бирешмәде. Бергә, Аллага шөкер, күп кенә мәсьәләләрне ярып чыгарга насыйп булды. Инде бүгенге көндә комиссия рәисе буларак, безнең ике дәүләт теле буларак Татарстаныбызда закон нигезендә кабул иткән законнарны ике телдә кабул итәбез. Аларны тәңгәләштерергә кирәк. Менә иң әзер кеше бу эшкә дип әйтәсем килә, җанын тән биреп эшли торган кеше рәисе буларак Роберт Мугалимович. Роберт Миңнуллинның җәмәгать эшчәнлеге һәм иҗаты югары бәяләнә. Татарстан президенты указы нигезендә юбиляр фидакарь хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Шагыйрьне республика күләмендә генә түгел, ил дәрәҗәсендә хөрмәтлиләр. Роберт Миңнуллинны 60 яшьлеге белән тәбрикләп, Россия президенты Дмитрий Медведев та котлау хаты юллый. Шулай Тюрксой оешмасыннан, танылган балалар шагыйре Сергей Михалковтан һәм Россиянең күп төбәкләреннән телеграммалар килде. Я сегодня вот занимаю кресло в его бывшем кабинете. И часто раздаются звонки. И к нему еще, как заместителю председателя Госсовета. И всегда, значит, знаете, с таким уважением, с таким каким-то подтекстом, с почетом к нему всегда обращаются. Мне даже приятно. Я сижу и говорю, к сожалению, я не Роберт Мугалимович, а Александр Петрович, но мне все равно приятно, что вы относитесь к нашему коллеге по работе вот с таким уважением и почетом. Biz kichkina vaqtdan aның shi'rlarini o'qib o'sgan kishilar, aның yosh Leninchasini o'qib o'sgan kishilar bugungi kunda shunday zo'r bayramni o'tkazib shotlanamiz. Aның jırlari bizning xalqning
Үзе Башкортстаннан килгән булса да, татар халкының йөрәгенә ятып, татар халкында зур теләкләр, зур моң уята. Шуңа күрә аңар бөтен халык исеменнән рәхмәт әйтәбез аның булганына, аның иҗатына. Киләчәктә дә шулай матур шигырьләр язып, җырлар язып, безне куандырсын иде. 30 имәнине укыганда туган уйлар. Укыйм 30 имәнине, аңлый алмыйм сүзлексез, аңлашылырга тиеш бит, була алмый сүз үксез. Ник булай булгансың әле? Безме, сүзме үзгәргән, тарихларга китеп барам, сүзләрдәге эзләрдән. Тарихыбыз чытырманлык, нинди киртә арада, аңлашылмаучылыклардан тарих зинһар арала. Күпме сүз ят безгә хәзер, китәм кайчак имәнеп, тарихның төпкелләрендә калган сүзләр имгәнеп. Яңгырый сүз булса гына ул халыкның телендә, ятка әйләнә сүзләр дә, ятса тарих төбендә. Үзебезнең бабайларның аңламай инде телен, шушыда булдымы безнең югары дигән белем. 30 имәни дә әгәр укыса үзе безне, аңламас иде мөгаен безнең бер сүзебезне. Нәрсәләр булды соң сиңа, и телем, и телгенәм. 30 имәни бездән соң аңлашырсың кем белән. Татар баласы буларак Роберт Миннуллинның шигырьләрен бик яратып укыйм. Нечкә хисле алар, халыкчан алар, туганлыкны мактыйлар алар, гаиләне, әниләрне мактыйлар алар һәм гомум кешелек проблемаларын күтәрәләр. Шуңа күрә мин Робертны бик ихтирам итеп килдем бүген. Робертның аның үҗәтлеге бар. Ул үшән түгел. Менә халкы белән ул бик әкрен кеше, салмак кеше, ләкин эме иҗатта аны шул балаларга иҗат итә мәсьәләсендә ул бик үҗәт. Миңа андый кешеләр ошый. Үзенең сайлаган һөнәренә, үзенең Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән сәләтенә теге һәр вакыт, һәр даим тырышлык белән эшли торган кешеләр алар. Һәм уңышка да ирешәләр. Роберт, без сезнең хакта күбрәк иҗатыгыз аша беләбез, ләкин күпмедер күләмдә безгә таныш булмаган, укучыларыгызга таныш булмаган нәрсәләрне дә беләс килә. Менә Роберт Миннуллинның иң яратып ашый торган ризыгы нәрсә икән? Мин гомер буе манны боткасын яратып ашадым. Ләкин хәзер бик ашамыйм, чөнки врачлар кушмый. Җиңелсәрәк әйберләр ашарга кушалар инде. Мин инде авыл малае. Мин кичкенә чакта нәрсә ашап үскәнмен, әлдә шуңа тарта. Менә инде хәзер нәрсә ашасаң да була. Әллә читтән, диңгез артыннан кайткан әйберләр ашап карыйсың. Бары бәрәңге сагындыра. Үзебезнең ашап үскән әйберләр сагындыра. Аны бер кайда. Ә нигез әзерли торган ризыклардан иң сагынып искә ала торганы? Минем әнкәй әлегә кадәр, менә 83 яшь тулды, үзе мичтә ипи сала. Ул бер вакытта да кибеттән ипи көтеп ятмады. Менә атнага бер тапкыр ул ипи сала, менә мин аның ипиен сагынып кайтам, рәхәтләнеп, яратып башым. Минем кунакларым да шулай диләр. Кашан әнеңнең икмәген, ипиен авыз итәргә алып кайтасың инделәр. Менә минем өчен иң кадерлесе шул. Ә Роберт Миннуллиннан кунаклар бер кайчанда өзелми. Бәйрәм кичәсенә дә алар шактый җыелды. Дуслары күп шагыйрьнең. Башка милләт вәкилләре белән дә уртак тел табып яши белә ул. Шигырьләре дә төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Юбилярның бәйрәменә Удмуртиядән, Мариэлдән, Азәрбайҗаннан дуслары килде. Алар Роберт Миннуллинның шигырьләрен үз телләрендә укыды. Вот примерно его стихи, один из стих
так звучится на азербайджанском языке. Ötəri uğurlara heyran olmuşdu Yaman. Bilmirdi ki, inadı başına oyun açır. Bilmirdi ki, xoşbəxtlik dalınca qaçan zaman, bilmirdi ki, xoşbəxtliyi onun dalınca qaçır. Bir gün ağlı başına gələndə birdən-birə gördü, ardınca qaçan xoşbəxtliyi görməyib. Gördü ki, gedib çatıb elə uzaq bir yerə, xoşbəxtlik ona heç cür gəlib çata bilməyib. В этом стихе Роберт Мегалымович говорит, что один человек ищет счастье, бежит за счастьем. Он не знает, что счастье само бежит за ним. Стихи Роберта Миннуллина очень известны в Удмуртии, как я сказал. И буквально несколько слов. Послушайте, как звучит стихотворение Роберта Миннуллина «Пожалуюсь матушке». Кинемеда ăsciudele tășen pe ciderias, mânâm năședilis, ăspalente mâneno ceapconios ăscăli veriatec ies, noșcu ăzluni cânar, ăbedișlă mătălănă, mon vuzăli, anaylı peçagişko, yamayın mon băgatı salna vormını. Kuzie murok yonga ogeşkürüşümnem, şüşpekşüm günem longan, yulata körgenem. И правда, и на марийском языке нежно и проницательно. Роберт иң бәхетле кешеләрнең берсе. Ни өчен? Беренчедән Аллаһ Тәгалә аңарга иксез, шиксез талант биргән. Икенчедән ул аларны тормышка ашыра алган. Өченчедән халыкка җиткерә алган һәм халык тарафыннан яратыла. Min Tukay bula almadım, bik yaşlı ulelmedim. Vatanımını ve halkımını danlarga kumelmedim. Min Tukay bula almadım, tufan da bulalmadım. Tufan sürgünge sürülgen, min anda bulalmadım. Min Tukay bula almadım, taktaş da bulalmadım. Hatta laureat značugın takkaş da bulalmadım. Min Tukay bula almadım, Celil de bulalmadım. Batırlık meselesinde elleni kıralmadım. Bilmem nişler edim iken minalar urnunda. Robert Minnullin bulu da bir gavuralı mında. Аны җитди кеше дибез, ләкин иң юморга бай кеше Роберт абыйдар шагыйрьләр арасында. Чөнки иң мәгънәсез кеше кая вакытта була, теге иң мәгънәсез кеше шаера белмәгән кеше шаерса, аңардан да мәгънәсез сүз бер кем уйлап чыгара алмый инде. Роберт абый ул уйламыйча бер сүз әйтмәс, әз генә пауза тотып уйлап әйтер. Иң җитди кеше, ләкин иң тирән юмор Роберт абыйда. Яны хөрмәттем, аның белән якташ булганыма горурланам. Исән сау булсын. Үзенә алмаштар әзерләсен. Ул иҗат дустыбыз да, ул безнең киңәшче дә, һәм ул искиткеч, яхшы һәм намуслы кеше. Мин аңа фақат сәламәтлекләр телим, гаилә бәхете, балаларның бәхетле булуын телим һәм озак-озак еллар әле бергәләп безгә иҗатташ дуслыкта яшәргә язсын. Бик сирәк кенә шагыйрьләр, гомумән бөтен дөньяда миңа калса, гади генә халык сүзләре белән бөек төшенчәләрне әйтеп бирә беләләр. Шуларның берсе Роберт Миннуллин. Шушы аңа Ходай Тәгалә белән бирелгән, шушы гомер буе аның белән булсын. Тирән хисләрне, ярату билгесен күрсәткән шигырьләрне һәр вакытта да иҗат итсен һәм шул иҗат шишмәсе бер кайчан да саякмасын. Чөнки менә шундый әсәрләр булганда, шундый шигырьләр, шундый җырлар булганда, без дә сәхнәдә үзебезнең сәхнә тормышын кичерәбез, үзебезнең образларда кайныйбыз, үзебезнең тамашачы белән иҗат атмосферасын тудырабыз. Без бит җырчылар, без шагыйрь әйткән сүзне җыр аша халыкка җиткерүчеләр. Шуның өчен Роберт абыйга мин чын күңелдән менә шул иҗадының бер кайчан да туктамыйча шулай тирән мәхәббәт белән тулы булган иҗадын дәвам итүен телим. Иң зур теләк.
Юбилей тантанасында әйтелгән сүзләргә без дә кушылабыз. Яраткан шагыйребез Роберт Миңнуллинга иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек телибез. Һәр вакыт яшь йөрәкле, балалардай самими күңелле булып калсын. Hayırlı kеш, қадірлі достар. Исәнмесез, газиз милләттәшләр. Бүгін шағир бәйрәме. Бүген шигырь бәйрәме. Бүгін жыр бәйрәме. Бүген Роберт Миңнуллин бәйрәме. Демәк, барыбызның да бәйрәме. Роберт Миңнуллинны барыбыз да яратабыз. Демәк, хәзер сәхнәне яшьләргә бирсәк дөрес булар. Татар җыры фестивалендә төрле елларда җиңү яулаган җырлар яңгыраячак. Аларның барысы да Роберт Миңнуллинның шигырьләренә иҗат ителгәннәр. Сәхнәдә Илнар Сәйфиев, Дилә Нигъмәтуллина, Айдар Габдинов, Әхмәтҗан Турсынтай, Рәсим Низамов, Айгөл Сагынбаева һәм Казан егетләре. Yaş bara bit yigitler
Роберт Михайлович'e sağlık, selametlik, uzun ömür, bäxet, şadlık.
Her vakitte de durmuş karşısın. Yaşar idim min bu jirde bulbul bulup gana sayrar idim kilerimde dalga konup gana emin haman yaşimeli kişi bulup gana kuş bulalır manakra kabat Qaytar idim tuğan jirge qirg'oz bo'lib qana g'anmer itar idim ilde yoqirib qana emin hamon yeshimali kishi bo'lib qana qish bo'lalirman oxiri Зур рәхмәт, бәхетле булыгыз. Yüreğim kaldı Irak'ta, zengər közü oralda. Sır bulsa da eytim indi, bir motor kızı baranda.
Zifada usulu davul, qoraşları mülayim. Sağındıra, yuqsındıra, oral kızı gılayim. Bir sağıngan şaklarımı da, bul kuyaşım bulayım. Bir sargaygan şaklarımı da, kıl kuyaşım kılayım. Zifada usulu davul, qoraşları mülayim. Sağındıra, yuqsındıra, oral kızı gılayım. Oral tıslı zenger güzeli, mamıqı ak köngeli. Yılmaygan idi bir güne, dünya nurga kömeldi. Zifada ulsulu davul, qoraşları mülayim. Minut sayın iske düşe, oral kızı gılayım. Bik sağımgan şaklarımı da, bul kuyaşım bulayım. Bik sargaygan şaklarımı da, kıl kuyaşım kılayım. Zifada ulsulu davul, qoraşları mülayim. Minut sayın iske düşe, oral kızı kılayım. Hamanda unuta almayım, min şul kızның qarашын. Nişikine yakın aytım, oral idil arasın. Zifada ulsulu davul, qoraşları mülayim. Göz aldımda turar haman, oral kızı gılayım. Bik sağıngan şaklarımı da, bul kuyaşım bulayım. Bik sargaygan şaklarımı da, kıl kuyaşım kılayım. Zifada usulu davul, qoraşları mülayim. Göz aldımda turar haman, oral kızı gılayım. Kayınlar orasına, kayınlar yanına. Görüp gittin sinsirini, ey bağına bağına. Salısanın bak gülmegin, seni aklıkka kübildin. Güzlerime sin güzegde payını bulup görünede. Baysı payını da, baysısın, bayral bitik duram. Yalnız payını kışkanımın, minanı sindip duram. Baysı payını da, baysısın, bayral bitik duram. Yalnız payını kışkanımın, minanı sindip duram. Bayınlar bilen şoyarın, uzaklap oynadınız. Ahırsı meni bütünley görmeydi buyladınız. Sağılsının bak gülmegin, seni baklıkka kübildin. Gözlerime sen güzegde payını bulup görünede. Baysı payını da, baysısın, bayral bitik duran. Yalnız payını kışkanımın, minanı sindip duran. Baysı payını da, baysısın, bayral bitik duran. Yalnız payını kışkanımın, minanı sindip duran.
Qaysı qayınıda, qaysı sil, bayrağını dik duran, yalğız qayınla kuşlarımın minalı sindik duran. Qaysı qayınıda, qaysı sil, bayrağını dik duran, yalğız qayınla kuşlarımın minalı sindik duran, minalı sindik duran, minalı sindik duran. Senekeyinin bir şatlığıydı, iş bayılısı bulduk ay şakta. Biz üskende küpmü burşulular, bulganan keyvezinin yüzden. Hazır indi jitken balalar biz, yaxşılığa saygan barıda. Biz biş bala üstegen key bilen, tigusmedi girke kuşakta. Bizenikeynin bir şatlığıydı, iş kaygısı bulduk ay şakta. Enkeylerinin ulu yüreğine yokşuluktan sıygan barıda, son hakkına bütürlük tügün, enkeylerden kurgen gülüm. Enkey bizim üstünden alıp kayıtkan, sen suunda yuğan biz biş bala üstegen key bilen, tigusmedi girke kuşakta. Bizenikeynin bir şatlığıydı, iş kaygısı bulduk ay şakta. Bizenikeynin bir şatlığıydı, iş kaygısı bulduk ay şakta. Koyunlarım, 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 koyunlarım.
koyun Gitme deyip uğrap kalım Kaygılarını, hasretlerini Koyunlar uğrap kalım Şuna miken koyunlarını Yaraları kapkara Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылый қайғылар ерап қала Koyunlarım Koyunlarım minim yoqqa Ыңғайып қарап қала Ыңғайып қарап қалса да Koyunlar аппақ қала Шуңа микен koyunlarının Yaraları kapkara Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылый қайғылар ерап қала Шуңа микен koyunlarının Yaraları kapkara Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылап қала Koyunlarım жылый қайғылар ерап қала Әгәр йөрәк янмыйкән, нигә уланды йөрәк? Ул йөрәкнең януыннан янмавы хәерлерәк. Яннарга икән яннарга азапкача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы газапкача. Yanlarga iken yanlarga azaplaşa İn ahırgı lezzetkeşe İn soңgы azaplaşa Kimge kirek aşağınday Tunup kına yaşnäwin Yaxşıraktır yaşnamäwin Yaxşıraktır däşmäwin Yaşnärge iken yaşnärge Yürekler kül bolgançı Mizgilge gene bulsa da Günlerin gün bolgançı Yaşnärge iken yaşnärge Yürekler kül bolgançı Mizgilge gene bulsa da
Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Айдар Галимов һәм эстрадабыз яшьләре. Хәзер сәхнәгә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Салават Фәтхетдиновны чакырабыз. Bulmasan minde bulmaz idim Oğlum eni oğlum barısın Sen bitmina ömür gülek gittin Ömürden de kıymetli barısın Şuşu yaşında da sigani Min hamanda bala şulini de Tutmetırsan da siga bulan Vuruşlarım kolaşul indi Şuşu yaşında da sigani Min hamanda bala şuline de Tutmetırırsam da siga bulgan Vuruşlarım kolaşul indi Sen bulmasan minde bulmaz idim Esin eni şunday sikemele Üpmegene rahmet Uqısam da rahmetlerim jitmez şikelli Şuşu yaşında da sigani Min hamanda bala şuline de Hükmetırırsam da siga bulan Vuruşlarım bala şuline de Bulmasan minde bulmaz idim Xuday şulay kuşkan küresin Sen elide yeşler kebek eni Küzler güne diye kürmesin Şuşu yaşında da siva eni Min hamanda bala şuline de Tutmetırırsam da siva bulgan Vuruşlarım kolaşul yine de Şuşu yaşında da sigani Min hamanda balaşul yine de Tutmetırırsam da siga bulan Vuruşlarım kolaşul yine de Tutmetırırsam da siga bulan Vuruşlarım kolaşul yine de Vuruşlarım kolaşul indi
Бик зур рәхмәт, кадерле туганнар. Мөхтәрәм тамашачылар, Башкортстаннан килгән шәрәфле делегация составында яраткан җырчыбыз, Россия Федерациясенең ат казанган Башкортстан белән Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фәрида апабыз Кудашева да бар. Фәрида ханым, рәхим итегез. Yolları
hatır bulur senin bilen yürü gel birge benim süyaktı hatır bulur senin bilen yürür gel birge Sada muhabbetimizge tat düşmedi girde kummadan bizning suyup bizning yaradular unuturluqqa bulmadı sen şemini sağınırsın Göz aldından gitmem ömürge Minezelerge deyip dingizlerge Sahralarga çıkıp gidersin Minezelerge deyip dingizlerge Sahralarga çıkıp gidersin Ne olsa da muhabbetimizge tat düşmedi geride kulmadı bizning suyup bizning yaradular unuturluqqa bulmadı Sen ülgen şemine sağınırsın Şiirdeki yakın geçenine Tenur dallarında iserlenip Qabatlarsın benim isemini Tenur dallarında iserlenip Qabatlarsın benim isemini Ne bulsa da muhabbetimizge Tap düşmedi geride bulmadı Bizning suyup bizning yaradular Unuturluqqa bulmadı
Зилә Сунгатуллина. Роберт Миңнуллин сүзләре, Мөфтәдин Гыйләҗев көе бар иде яшь чаклар. Сәхнәбез түрендә юбилярның якташы, завандашы, яраткан җырчыбыз Фән Вали Әхмәтов. Yaşaklar saklı idik atlar Tünler boyu uşak yanında Atlar haman kışni yürek Ellen işli şul uşaklar dirli canımda Atlar haman kışni yürek Ellen işli şul uşaklar dirli canımda Kızlar jırlı əli, xaman şınlı əli, Küngillərdə şalğışın narı. Şalğışın narının yeşlik jırlarının Yuq əlidə tınıb tırğanı. Şalğışın narının yeşlik jırlarının Yuq əlidə tınıb tırğanı. Yürek menge sızlar, biz yaratkan kızlar, Hazır indi başka kullarda. Siyu bitul kışlı, haman kilir tüslü siyu ötkenen. Yigitler idik, ut kebekler idik, King uramınar bizge tar idi. Garmun sızdırırlık, kızlar kızıgırlık, Bizning de bit yaşlık var idi. Kızlar kızıgırlık, garmun sızdırırlık, Bizning de bit yaşlık var idi. Фән Вали Әхмәтов. Duydum indi kıştan, arıttıla aklık, Күзгә керә кояш, түзә алмам артык, Яшисеңме әле, тик син язда гына, Әйтәм аны күңел, тарта яз ягына, Яшисеңме әле, тик син язда гына, Әйтәм аны күңел, тарта яз ягына. Сине кыштан эзләп, таба
zinhar Kite kurme yazdan Senin kupten yazda İkenimni bilip Taşlap gittin kışını Vakıtından ölüp Senin kupten yazda İkenimni bilip Taşlap gittin kışını Vakıtından ölüp Римма Ибрахимова. Yapraklarının köşe şıra Көктен жерге туған жерге Үпкелері күзге төген Әуізлерін қуған желге İndirişe kabatlana Yılda şulay kanatlana Gözünün altın yaprakları İndirişe kabatlana Yılda şulay kanatlana Gözünün salkın yaprakları Ahırgı kar tirbelenler Işın alar talpın alar Yine canlı ödüm alar Eytirsin yalkın alar Ödürle bürdürle bir süne de bürdürle Gözünün
Венера Ганиева. Хәзер олы ихтирам белән сезне шагыйрьнең үзенә Роберт Миңнуллинга бирәбез. Рәхим итегез, Роберт абый. Мен бір генә шигырь укырга булдым. Мин Тукай була алмадым, бик яшьли үлә алмадым. Ватанымны ва халкымны даннарга күмә алмадым. Мин Тукай була алмадым, туфан да була алмадым. Туфан сүргөнгә сүрелгән, мин анда була алмадым. Мин Тукай була алмадым, Такташ та була алмадым. Хәтта лауреат значогын Таккаш та була алмадым. Мин Тукай була алмадым, Җәлил дә була алмадым. Батырлык мәсьәләсендә әллә ни кыра алмадым. Белмим нишләр идем икән мин алар урынында. Роберт Миңнуллин булуда бик авыр әле монда.
Газиз достар, қадірлі достар, ғазиз милләттәшләр, қадірлі сырдашларым, Құдай миңа сезнең белән бергә, сезнең белән бер чорда яшәргә, эшләргә, иҗат итәргә насыйп иткән. Мин шуның белән бик бәхетле. Миңа Құдай bir юлы 2 гасыр бүләк итте. 20-нче гасыр, 21-нче гасыр. Минем язмышым, минем иҗатым, минем кылган гамәлләрем сезнең күз алдында булды. Минем бер яшеренешем дә юк. Мин әлбәттә мулрак тормышта әйбәтрәк итеп яшисем килә. Ләкин мин үземнең булдыклылыгым кадәр, тырышлыгым, эшчәнлегем кадәр яшим. Мин шуңа да канәгать. Мин әлбәттә бөтен дөньяга шан сугарлык зур шагыйрь буласым килә. Ләкин мин үземнең талантыма, сәләтемә ярашлы рәвештә менә шушындый шигырьләр иҗат итәм, җырлар иҗат итәм. Мин шуңа да канәгать. Әгәр сез булмасагыз, аларның берсе дә кирәк булмас иде. Әле ярый сез бар. Мин үземнең халкымның, республикамның зур буласын, матур киләчәген телим. Һәм ул шулай булачак та. Чөнки безнең халкыбыз батыр халык, акыллы халык, матур халык. Мин үзебезнең киләчәгебезгә ышанам. Мин шушы кичәне оештырган бөтен дусларыма, хезмәттәшләремә, җитәкчеләргә һәм сезгә ихлас рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә. Роберт абый, күкрәгегездә шигырь үтеп бер кайчан да сүнмәсен. Бәрәкәтле, озын иҗат гомере телибез сезгә. Шигърият һәм җыр кичәсе, хөрмәтле дуслар, шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Алдагы очрашуларга кадәр сау булыгыз. Җырларым, сез татлы елларым, җырларым, сез якты юлларым, җырларым сезне шул юллардан гомерем буена юлладым. Юлладым мин сезне җырларым, сагышлы, моңлы дип тормадым. Җырларым сез күңел кылларым, җырларым сез күңел моңларым, җырларым, таптым да мин сезне, моңлана тыңладым. Җырларым, сез маңгай сырларым, җырларым, сез гомер кырларым, җырларым, мин сезне күп чакта, күңелем тулганда җырладым. Җырладым мин сезне җырларым, сагышлы, моңлы дип тормадым. Кадерле дуслар, бу шигырь, бу җыр моннан 8 ел элек шушы якты биек залда яңгыраган иде. Аны минем юбилей кичәмдә безнең бөек җырчыбыз Хайдар Бигешев минем бәйрәмемә бүләк итеп алып килгән иде. Аның көен безнең талантлы композиторыбыз Сәйдә Вәлидидән яздырган иде. Кызганычка каршы, бу җыр бары тик бер генә тапкыр яңгырап калды. Чөнки бер айда узмады, безнең Хайдарыбыз бу якты дөньядан китеп барды. И моң иде күзләреңдә,
Мұң үйде қорашыңда, сиңа бик қиын болғандыр, мұңсызлар арасында. Мұңсыз да болдымы кіші, басты бізні мұңсызлар. Сенің мұңнан біздің әлі көңіліміз мың сызлар. Сызлансаң да, мұңлансаң да, туры келе таманға. Мұңлы болулар ауыр шол, мұндай мұңсыз заманда. Кімге керек сендегі мұң, кімге керек тауышың, кім ишетсін сенің мұңлы жүрегіңнің қақышын. Ол шақлы ашы мұңларға, шыдыйдыр сирек жүрек. Мұңсызлар бақытлырақтыр, мұңсызлар кереклірек. Кеттің енді көңіллеріні, мұңлар білән суғарып, өзің кеткеш мұңсызлар да қалдылар мұңсуланып. Қалды жаннар бұйығышып, қалды дүния мұңланып. Язам міне қаламымны сенің мұңларға аманып. Татар жыр сәңғатына менім де шағир боларақ азмы көпмі үлішім бардыр деп білем. Ол көптен енді башланды. Менім әнке деген шиғырыма Сарапа Садыкова, Бейік Садыкова күй yazды. Ол шиғырыны мен 1968 жылда Башқұртстаннан Қазанға келгеш жазған едім. Ол менің Қазанға келгеш жазылған бірінші шиғырым еді. Ол бик бақытлы жыр болып шықты. Аны халық яратты, жыршыларыбыз яратты. Қазір мен сахнаға Зөһрә Сахабиеваны шақырам. Biz üskende küpne duruşular, Türgenem kaygınır içinde. Unutmabız elkay seni mende, Rahmet yolsun barısı işinde. Biz bir bala üstü elkay bilen, Bizim keynin bir şatlağı bulduk, Biz koygasaydık koy şoktan. Hazır
Иң күп җырлар язучы дип әйтәләр миңа. Алар әлбәттә хаклы бер караганда, икенче караганда ул кадәр күп тә түгел. Ләкин һәрбер җырым халыкның күңеленә барып җитә. Бүгенге концертта аларның барсы да яңгырамас. Берничәсе генә яңгырар. Менә бүген яңгырамаячак, ләкин бик тә билгеле бер җырның шигырын укып китмәкче булам. Без аны бик күп еллар элек шулай ук бөек композиторыбыз Рөстәм ага Яхин белән язган идек. Ул Әнкәйнең ак чәчләре дип атала. Әнкәй дә картайган инде, чәчләре дә агарган, нур сибелә, нур чәчелә, нур бөркелә алардан. Бик килешә аклары да, сагынам карасын да. Мин агарткан чәч тә бардыр, ул чәчләр арасында. Бардыр, бардыр, кем белгән соң ул чакта. Кайтсак иде бала чакка, бик бәләкәй булсак та. Белер идек без нишләргә, Әнкәйне тыңлар идек. Кичләрен соңлап кайтсак та, бик сирәк соңлар идек. Аңа ошамаган кызны бер дә яратмас идек. Кайгыртмас идек Әнкәйне, бер дә елатмас идек. Ул чагында рәхмәт кенә укыр ул улларына, гел түрдә генә утырыр, эш тимәс кулларына. Ул чагында безнең өчен ул борчылып яшәмәс. Шулай булыр иде дә бит, Әнкәй генә яшәрмәс. Әнкәйнең чәчләре ап-ак, агарган безнең хакка. Ул һаман яктыра бара күңеле, жаны акка. Сокланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген сыңырак аңлыйбыз. Хәзер мин сезгә бер яшь җырчыны тәкъдим итәм. Ул бу җырны ничек җырлар мин әле белмим, ишетмәдем. Беренче тапкыр тыңлаячакмын мин дә. Ул Күкмара җегете, Руслан Хәсәнов дигән җегет. Мин аны бер тапкыр гына җырлый әле дигән концертта гына тыңладым. Мөгаен, ул да бу җырны бик матур итеп башкарыр.
şağına Eniyem sineyer şağına Мен енді бір қатылығым білән мен ақыл шабалар деп басып тұрамын да. Рахмат, рахмат. Икебізге біздің бір мұң, біз сүннің икі яры, бір үк мұң білән мұңлана бір сүннің икі яғы. Менім шығыр, сенің күйің, жырыбызның пар аты, сүн исімлі güzel жырның, біз бет икі қанаты. Жырғада пар қанат керек, үш мұйыл пар қанатсыз, сүн жырлары бола алмай, пар қанатсыз, талантсыз. Айқаламың, шайқаламың, сүні біз тиресінде, мұңлы жырлы болайым десең, туарлық екенсінде. Мұңа қадар сендегі мұң, қойдағына ятқандыр, сені де әнкәң мұғайын сүннән алып қайтқандыр. Бұл шиғыр менің достым, ижатташым, яқташым Илгиз Закировқа бағышланған. Бүгін Илгиз Закиров өзі де біздің концертімізде қатнаша. Менің әдірсіңін әйткенде, соңдыр шул соңдыр деген жырыбызны жырласаң әйбәт болыр еді деген едім. Ләкин ол кері біткен кіші, ол жырны жырламайым деді. Мен бүгін Ақбөре деген жырны жырлаяшақмын деді. Kuşları sayrılıp yangırat kıracırlan Yüzüge sulu şişme ağa Ağılın ortasından Bir güne ağız içsen de Bəxtlər var tasman Yüzüge sulu şişme ağa Ağılın ortasından Bir güne ağız içsen de Bəxtlər var tasman
kilşi ey vak buri vak buri Bizinin yakıta gönüllerinin izi götürü vaktürü Vak mehitler alıp kilşi ey vak buri vak buri Bizinin yakıta gönüllerinin izi götürü vaktürü Vak mehitler alıp kilşi ey vak buri vak buri Vak mehitler alıp kilşi ey vak buri vak buri Vak mehitler alıp kilşi ey vak buri vak buri Zamanlar özgere, яңа композиторлар килә, яңа башкаручылар. Менә бер 10 ел инде мин бик талантлы яшь композитор Оскар Усманов белән хезмәттәшлек итәм. Яшьләр турында төрле фикер әйтергә мөмкин, кемнәргәдер ошарга мөмкин, кемнәргәдер ошамаска. Ләкин Оскарның язган бер җыры диярлек халык күңеленә шунда ук барып җитә. Оскар белән икебезнең җырларны бик күп яшь җырчылар башкара, талантлы җырчылар. Хәзер мин сезгә шуларның берсен тәкъдим итәм. Ул Лилия Хамитова.
Тағын бір жырыбыз бар, ол әбилер чуағы деп атала. Анысын біздің шулайық бик танылған жыршыбыз Илсаф башқаруында тыңларсыз. Yazlarını, şeylerini, boylarına, dizilerge, hislerin şu anda kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şu ağı, hislerin şu anda kirpikler şılandı. Şılattı şulanı, eviler şualı. Hiledir kizlerde, yüzekni dizerge, umunsuz izlerge, nişikler tüzerge, ellekiz ilgenige, yeşkile yüzlerge, yazlarını, şeylerini, boylarını dizlerge, hislerin şu anda kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı, hislerin şu anda kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Hislerin şu anda kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Hislerin şu anda kirpikler şılandı, şılattı şulanı, eviler şuağı. Şılattı şulanı, eviler şuağı. Şılattı şulanı, eviler şuağı. Ақкүбікке батқан юрғалар, қышқы yolдан ярсып шабалар, шақ-шаққына аумай қалалар, салулаған шақта шаналар, арттан шаба бала шағалар. Келінша деген шошындай жырыбыз бар еді біздің Рүстем аға Яхин білән жазған. Аны ең бірінші болып Римма Ибрахимова жырлады. Аннары біздің мәрхума жыршыбыз Вафира Ғиззатуллина бик ұзақ жылдар жырлап берді. Галина Казанцева жырлады. Ғұмман аны жырламаған кіші қалмады. Біргіне туйда бұл жырдан башқа озмайды. Міне бақытқа ол жыр әлі де ұнытылмай, 20-30 жыл ілік yazылған болса да. Қазір сіз бүтінлей еп-яш жыршыбыз Агил Бариева башқаруында мына шушы ескі жырыбызны тыңларсыз.
Мындан бик күп еллар элек, 20-25 еллар булгандыр, без Мәскәүдә Шәмсетдинова белән бу җырымны сиңа багышлыйм дигән җыр яздык. Икебез дә телевидениедә эшли торган идек. Шуннан радиога худсоветка илттек, ләкин аны кабул итмәделәр. Рима Ибраһимова башкаруында иде. Мәскәүдә үпкәләде дә инструменталь әсәр язды. Шушы җырны ул әлдә Ерш яңгырый багышлау дип атала. Рима Ибраһимова шулай ук үпкәләп Вадим Усмановтан яңа көй яздырды. Ул әлегә кадәр ул җырны яратып башкара. Һәм безнең бик талантлы музыкантыбыз Ринат Валиев шушы багышлау дигән шигырьмә көй иҗат итте. Аны да бик күп җырчылар башкара. Бүген сез Рөстәм Закиров башкаруында менә шушы җырны тыңларсыз. Багышлау җыры. Bilen uzgan minutlarını Baylar yıllarga da alışmayım Uyum bilen mingil senin yanda Yüzü gelen sünneli senin janda Uyum bilen senin yandan bu jırımını sina bağışlayayım Sağınılar sargayular bilen Yuvaltılar bilen tanışmayım Senden yine isteşirirsin Mini sevgini düşünürsin Senden yine isteşirirsin Bu jırımlı sina bağışlayayım Seni uylap uzganlarımını Sağışlarım bilen nakışlayayım Senden beni sağlanırsın alim Uzganlarga sarılırsın alim Senden beni sağlanırsın alim Bu jırımlı sina bağışlayayım Senden beni sağlanırsın alim Bu jırımlı sina bağışlayayım Bu jırımlı sina bağışlayayım Bu jırımlı sina bağışlayayım Безнең Резида Ахиярова дигән
искиткеч талантлы композиторыбыз бар. Biz аның белән бик матур җырлар иҗат иттек. Ул җырларны бик күренекле җырчылар башкарды. Шуларның берсе Яратыгыз дигән. Аны әлдә яратып җырлыйлар. Менә үзем өчен дә көтмәгәнрәк бүген яшьләр башкарачак ул җырны. Гарасат төркеме сезгә Резида Хиярова язган Яратыгыз дигән җырны җырлап күрсәтә. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк янылмый. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел, янылмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратулар булмый җиңел генә, күңелләрне бу кат яралый. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк Таһир кебек, яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Bir zaman Фән Вәли Әхмәтовның Сабантуйда гармонын урлаганнар иде. Мин шуңа багышлап бер шигырь яздым. Урлаганнар, зурлаганнар өр-яңа гармоныңны. Үзгәннәр, үзгәләгәннәр моңлы күңел кылыңны. Шыңлыйдыр, чыгымчылыйдыр гармонсыз калган җаның. Булмагандыр әле булай гармонсыз калган чагың. Урланса да көмеш телле татар җанлы гармоның, калгандыр әле үзеңдә безгә дигән бар моңың. Нәкъ синең гармон кирәк шул, син җырлаган җырларга. Белгәннәр шайтан алгыры кем гармонын урларга. Миндә дә гармон барлар ул, минекен алмаганнар. Тик алар синең гармонны урлап та алданганнар. Синең моңнар чыкмасаннан, уйламаганнар ансын. Синнән башка матур итеп, аны кимсең уйнасын. Ах, башсызлар, акылсызлар, кирәк булган бурларга, шул гармоның белән бергә үзеңне дә урларга. Фән Вәли Әхмәтов белән дә без якташлар, күптәнге дуслар. Без аның белән бик матур иҗат дуслыгы алып барабыз. Әлбәттә, безнең иң күренекле җырыбыз ул Әрем исе
әрімтәмі. Қайтсам әгер ауылыма, шықсам әгер бұлынарға, әрмейсі әрімтәмі, илік ерген ұранарда, тынғы бермей әрімнәрінің әлейсі Digen yaralarga yanlarımda birevde yok yaralardan aralarga tınğı birmi yerimlerinin elisi eli temi mini Şul erimler halinde mi? Сәхнәдә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Рәсәйнең атказанган артисты, Башкортстанның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Идрис Газиев. Ezir barsına kütmegende gelip gireyim son Siyugula sine karşına Kışlarında şeyin bulayım mısın Güzlerinde yazın bulayım mı Ağır şaklarında gözlerine şatlık yaşı bulup konayım mı?
күзләрем булырга да мин бит әзермен ышанмасаң йөрәгемне тыңла хисләремне тыңла кадерле кышларында җәең булыйммысың күзләреңдә язың булыйммы авыр чакларыңда күзләреңә шатлык яшы булып тулыйммы кышларыңда җәең булыйммысың күзләреңдә язың булыйммы авыр чакларыңда күзләреңә шатлык яшы булып тулыйммы Минем өчен син бит кара төндә көтеп алган алсу таң сыман мин барсына әзер мәхәббәттә синең өчен әзер барсына Кышларында җәең булыйммысың күзләреңдә язың булыйммы авыр чакларыңда күзләреңә шатлык яшы булып тулыйммы шатлык яшы булып шатлык яшы булып шатлык яшы булып тулыйммы шатлык яшы булып шатлык яшы булып шатлык яшы булып тулыйммы Әнкәң тапкаш та сандугаш булсын кызым дигәндер. Сандугаш сары була ул, ә син кара нигәдер. Сарысы күп, берәү генә синең төсле карасы. Кара булсаң да саргайма, бардыр берәр чарасы. Сандугаш картаймый бит ул, шуңа да ул сандугаш. Син дә һаман яп-яш килеш, сандугаш булып тугаш. Сандугаш кичкенә була, син дә бик зур түгеллә. Синең сандугаш тавышың күптән безнең күңелдә. Сандугаш сайрый таллыкта, ул таллык сандугашы. Син дә бит сандугаш, ләкин син халык сандугашы. Сандугаш күзгә күренми, күрәмен сине менә. Шуңа да мин сандугаш дип исәплим сине генә. Сандугаш чибәр була ул, сандугаш атлы була, ә татарларда сандугаш Римма атлы була. Сәхнәдә Римма Ибраһимова.
kadar iyilik kılığız. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı bulağız, bakıtlı bulağız. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı bulağız, bakıtlı bulağız. Arağızda zinhar işin bulmasın tılığız. Matur bulsun, batır bulsun kızığız, ulığız. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı bulağız, bakıtlı bulağız. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı bulağız, bakıtlı bulağız. Unutmasın enkeylerini keşigiz uluguz. Uzun ömür kişirigiz, şaşigiz uruguz. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı buluguz, bakıtlı buluguz. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı buluguz, bakıtlı buluguz. Turgan sayın hikmetlere günübüz yılыбыз. Şatlıklarga, mehabetke, bakıtke yolыбız. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı buluguz, bakıtlı buluguz. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı buluguz, bakıtlı buluguz. Hemmegizden inim tilekten uğuz. Bakıtlı buluguz, bakıtlı